Татарстан Республикасында кеше хукукларын яклау буенча уполномоченныйның Нурлат районындагы ярдәмчесе омбудсмен Идрис Кәримов 3 ел инде булачак солдатларны хәрби частька озата бара. Шул еллар ичендә Россиянең төрле почмакларында булырга өлгерә. Владивосток, Хабаровск, Екатеринбург барысы 6 хәрби частьта, 7-нчесе исә Түбән Новгород өлкәсе Дзержинск шәһәре. Командование белән очрашып, сөйләшеп, җегетләр белән үзебезнең анда Татарстанда служиткан бүтән җегетләр дә бар бит инде. Теге ярты ел алдан килеп служитканнар инде. Бүтән Татарстаннан булган президентлар белән очрашып, хәлләрен белешеп, аларның теге әйтегендә праваларын үчемләт итмәләрме, шуларны бөтенесендә белешеп, сорашып, команданы очрашып, шайтырып, йөреп кайттым. Базалары бик көчле, укырга урыннары, яңа машиналар, теге бөтен тәэмин ителгәннәр. Частьта шундай иске машина 3 елдан артык теге әйтегендә картарак машиналар юк та инде частьта шунда обеспеченный яхшы часть кирип карадым инде. Казармаларын карадым, анда столовыйларын карадым, анда бытовой комнаталарын бөтен җирдә идеальный порядок. Һәр күбректә 6-8 кеше булалар. Теге зур казармаларда анда 50-шәр кеше, 100 кеше анда нәрсә юк хәзер. Әлеге частьта Фома авылыннан 3 егет Рәнис Галиуллин, Ленар Нуретдинов, Айдар Садретдинов хезмәт итәчәк. Омбудсмен андагы яшәү шартларына ашатудан бик канәгать калган. Хәзерге вакытта бит инде алар нарядка йөрмиләр. Кухняга теге бәрәңге чистартырга, анда һәр гражданский кешеләр нитә салойларда, частьләрдә пешәләр ашарга бик тәмле пешерәләр. Менә алар теге шведский стол шикелле инде. Солдат алып бара, менә анда 2-3 первыйдан үзенә выбирает инде, 2-3 второйдан выбирает бала. Дальше ошанда чәйин, компот ала инде. Аннан соң тагы дополнительный зур өстәл, анда подбирает үзенә салатын, подбирает үзенә салып ала инде. Машина йөртүче таныклыгы алган егетләр Урал КАМАЗ техникаларын йөртәчәк икән. Идрис Кәримов техникаларның яңа булуына гаҗәпләнүен яшерми. Егетләр армиядә намус белән хезмәт итәчәкләренә ышандырганнар. Син настроение битәсе яхшы, елмаеп торалар. Мин алар белән теге беседа вакытында инде алар белән теге әзрәк инде выступайттым. Патриотик темаларга инде, бөтенесе хорым шулай отвечайта. Мәйтәм үзебезнең илебезне, үзебезнең әтәйләрегезне, сестраларыгызны, братларыгызны подводить итмисезме? Районнан да, республиканың үзебезнең хөкүмәтебезне дип кычкыргач инде, әйткәч, сорагач, бөтенесе хорым миңа теге җавап бирделәр. Юк, теге без подводить итмәбез дип шундай. Егетләргә исән-сау хезмәт итеп кайтуларын теләргә калады Идрис Кәримов. Шул 3 ел эчендә кайсы гына хәрби частька барсам да, һәр кайда солдатларга бөтен мөмкинлекләр тудырылганын күрдем ди ул.